Узган җомгада Саба муниципаль районына бергә тапшырабыз ата-аналар тарафыннан бердән дәүләт имтиханнарын тапшыру көне бөтен Россия акциясында катнашты. Сынаулар Саба гимназиясында үтте. Имтиханнарны уздыру процедурасы белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. Аудиторияга металлы рамка аша узу, үзең белән бары тик ручка һәм паспорт кына алу, биредә барысы да нәкъ чын имтихандагыча. 8нче тапкыр уздырылучы акцияның максаты чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына бердәм дәүләт имтиханын тапшырганда нинди таләп кагыйдәләрне түгел үтәргә кирәклеген күрсәтү. Быелгы чараның аерымлыгы шунда, чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре имтихан тапшырырга парлап килгән. Гаилә белән балага теләктәшлек белдерү яхшы гамәл ди Саба районы башкарма комитеты гражданлык хәле актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлнар Илдар кызы Шәфиқова. Шулай ук безнең Татарстан Республикасында гаилә елы ачылып китте һәм фотографиядә аста күрәсез Килдебәк авылында яшәүче Каримуллиннар гаиләсе. Аларга ана даны медале бирелде. 5 баласы булган әниләргә бит безнең ана даны медале бирелде. Әгәр дә танышларыгыз булса, аларны белми калмагыз, әйтегез һәм аларны бик матур итеп кутладылар, рәис үзе кутлады. Бердәм дәүләт имтиханы техник әзерлек турында мәгълүматны ата-аналарга директор урынбасары Фидан Хафизов җиткерде. Хәзер инде менә шу 2-3 ел әйтик, һәрбер организатор в аудитории үзе сканерді. Аудиториядан эшләгән шашлык китмей. Пока сканер итеп умешин. Сканерен барты үткәрде. И сканер ителгәннән соң китә шул федеральный порталга. Оештыручы Алсу Хәсәнова имтиханның гомуми кагыйдәләре белән таныштыргач, әти-әниләр теркәлү бланкларын тутырырга кереште. Райля һәм Зөфәр Юсуповларның уллары Наил Измә мәктәбен тәмамлый. Зөфәр әфәнде шулык белем йортында физика фәнен укыта, Райля ханым Курсабашта укытучы-дефектолог. Менә укучыларның шушы әйберен тутырганда, шушы әйберләрне эшләгәндә дефектордагы үзләренең язмышлары хәл ителә икәнлеге әзрәк булса да күңелгә керә. Күзаллап һәм кайбер яңалыкларны ишеттек. Без биргән вакытта безнең бу икенче улыбыз инде, беренче кызыбыз шулай ук бердәм дәүләт имтиханнары биреп тәмамлап чыккан иде. Ул вакытлар белән чагыштырганда хәзер инде тәртипләр, сораулар, имтиханның структуралары үзгәргән. Безгә барыбер дә күпмедер безгә яңалык булды. Кайткач бергәләп фикерләшеп, ondan әзрәк нәтиҗә чыгарыбыз дип уйлыйбыз инде. Бланктагы биремнәр миңа таныш, ләкин күпмедер дәрәҗәдә барыбер искә төшерергә кирәк, карап чыгарга дип әйтим инде. Ләкин шулай да үзем фәне үземнеке инде тизрәк кенә эшләп чыгу мөмкинлеге булыр. Алла бирсә биреп чыгарбыз дип уйлыйм. Районыбызда быел урта мәктәпне 130 укучы тәмамлый. Агымдагы уку елында әгәр нәтиҗәсе белән килешмәсә, бер имтиханны кабат бирү мөмкинлеге тудырыла. Быелгы акцияның үзгәлеге шунда быел гаилә елы уңаеннан без быелгы акцияга чакырдык барлык мәктәпләрдән 11нче сыйныфта укучы укучыларның әтиләрен һәм әниләрен тарих фәненнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырып карарга. Биремнәр Кимнар менә безнең укучылар бит инде тарихтан 3 сәгать ярым дәвамында язырга тиеш. Әти-әниләр өчен махсус кимнар әзерләнгән. Алар 1 сәгать дәвамында инде җиңеләйтелгән варианты дип әйтәм инде имтиханнарның. Җиңеләйтелгән варианты беренче өлеше бар һәм икенче өлештә 2 сораудан тора биремнәр. Әлеге акциядә катнашкан әти-әниләргә үз балаларын имтихан тапшырырга психологик яктан әзерләү җиңелрәк булыр.